Сіз хөрмәтле телевизор караучылар. ТНТВ телеканалында шоу. Токта, сен бит бу күлмәгең белән кызыл крем алып барган идең. Онытылган. Менә хәзер барысы да тәртиптә. Яңадан башласак була. Исәнмесез, саумысыз, хөрмәтле телевизор караучылар. Бу шоу без тапшыруы. Һәм без Пирамида концертлар залында бүген монда татар шоу бизнесын астын үскә китергән вакыйга ТНТВ премияләрен тапшыру тантанасы. 8-нче тапкыр ул уза һәм без сезгә иң кызыклы мизгелләрне күрсәтергә һәр вакыттагыча әзер. Уңайлы аяк киемнәр кидек, яхшы итеп әзерләндек, микрофоннарны, батарейкалар алмаштырдык, елмайдык, әзерләндек һәм хәзер йөгрәбез. Назлы Гөлсин Гатыва. Вай Влад. Без башлыйбыз. Беренче булып бүген ТНТВ премиясын Марат Яруллин ачып җибәрде әйтергә кирәк. Беренче чыгыш ясау ул һәр вакытта да дулкынландыра. Марат, синдә дә шундый хисләр булдымы? Әйе, минем беренче ТНТВ премиясында беренче булуым, беренче чыгышым, шуңа күрә теге двойной ответственность булып чыкты минем өчен. Мин бик шатмын. Зур рәхмәт ТНТВгә, зур рәхмәт тамашачыларга шундый бәя биргәнегез өчен. Һәм инде уңышлар теләп калам ТНТВгә. Синең бит әле чыгышың да теге шундый бик тә кызыклы булды, именно син залдан җырлап чыктың. Менә ансын чиксәң теге күбрәк ничектер ышаныч итәдем яки киресенчә күбрәк дулкынландырдымы? Минем өчен ул теге яңа опыт, шуңа күрә күбрәк дулкынлану булды. Мин әйтәм, теге барысы да әйбәт булсын, теге вакытына килеп җитәргә сәхнәгә. Анда әле теге лестница куйганнар, мин әйтәм, җыгылып кына төшмәскә инде. Субханаллах. Без дә менә кайгырып тордык инде бер чылып. Ну барысы да яхшы узды. Тамашачы әйбәт кабул итте. Даже шалбарым төшмәде. Шалбарың да төшмәде. Синең шалбарың дулкынландыгыз аның өчен. Тигә карап сөйләш, Марат. Тигә карап сөйләш. Син безгә бик ошыйсың, образыңда шалбарың аеруча дашы. Әмма әгәр дә менә бүген җырчыларны ниндидер номинация буенча билгеләмиләр, бирәләр сыннар. Әгәр дә иң стильле ир-егет артист дисәләр, миңа калса, менә бөтен кеше дә монда тавыш бирәчәк. Ул Марат булыр иде. Но аның каравы мен инде ир-егет буларак, миңа инде менә аяк киемнәре шат инде. Син калдырмын, яме? Миңа давай. Шалбары сиңа, яме? Маратны вейс без монда. Ничә сумга бирәсең шунысын да әйт инде. Миңа бушка? Мин әйтергә сорарга куркам. Яра, Марат Яруллин, котлыйбыз җиңүең белән, тәбриклибез һәм инде әлбәттә уңышлар телибез. Лев Кулышев әлегенә сәхнәне гөрләтеп төште. Лев, әйтәле менә, ничек уйлыйсың, синең иҗатың ничә яшьлек тамашачылар өчен күбрәк теге бата?
Олылар күбрәк, я думаю. Олар күбрәк дип уйлыйсың. Әле менә беләсеңме, мин бер интервью караганым, шулай ук теге концертта алып йөриләр интервьюлар. Һәм анда бер теге яулыклы апаең, менә мин Лев Кулышевны яратам дип сине мактаган. Күрдеңме син аны? Күрдем. Мин сезгә кайнар сәлам җибәрәм. Мне было очень приятно. Син үзеңне ел ачышы итеп хис итәсеңме? Син бит син ел ачышы номинациясендә җиңгән булып санала бит инде. Мин ел ачышы түгел, мин столетие ачышы. Столетие, син гасыр ачышы бу. Лев Кулышев белән сез килсә котлыйбыз. Мондай җиңүләрең күбәеп торсын. Рәхмәт. Kızarma yürek yılını bir motor söz eyteli Singada jiter o bəxit mingada jiter Рамил әйтәле, мин синең парковкада бик тә текә шәп машинада йөргәнеңне күрдем. Нинди машина ул? Нинди машина? Әйтеп кит әле, сөйләп кит әле безгә. Дөрестән дә мин бүген Хавейл дигән машинада йөрергә миңа насыйп булды. Беләсең килсә, менә әлеге машинаның нинди генә технологиялары юк. Бу люк, бу мультимедиа, шулай бит. Аның салоннарына килгәндә әлеге уңайлы машиналар безнең Казаныбызның юлларында кирнәп кенә тулып килә һәм нәрсә әйтәсем килә, шушы автомобиль базарында Хавейл беренче урыннарга чыга торган автомобиль аларга без инде рәхмәтләрне җиткерәбез мине йөрткәннәр өчен. Зур рәхмәт. Әле өстәпкә куябыз. Безнең автопартнерыбыз Хавейлның рәсми дилер Транстехсервис компаниясе машинасында Рамил чыннан да бүген кызыл келәмгә килгән. Без Илина ягына сәхнәдән диярлек тотып алдык. Аның бүген дебют без сине чын күңеллән котлыйбыз. Беренче мәртәбә TMTV премиясе сәхнәсендә нинди хисләр кичерәсең? Зур итеп рәхмәт сезгә. Эмоции непередаваемые. Алла бирса, в будущем, дай бог, еще много хороших песен написать. Шулай булсын, Алла бирсә, әле сез менә монда игътибар итегез, җәмәгать үзе кадәр чәчкә җыелмасы бүләкләр. Илина кемнән бу бүләк? Сер булмас әлбәттә. Минем җырым, минем иреме багышлана. И мой супруг сегодня прилетел, и анардан чәчкә. Син бүген сәхнәдә дә бик матур искиткеч образда, шулай ук репертуар сайлаганда, җырлар сайлаганда, һәм образны сайлаганда ирең белән киңәшләшәсеңме? Әйе, образларны, җырларны сайлаганда без обязательно советуемся. Без сиңа гаилә тормышында да иҗатта уңышлар теләп калабыз һәм шушы синең эшең дәвамлы булсын. Зур итеп рәхмәт. Yılmayalım canım Yılmayalım Suyum diyep mina Koralım Biz ötesi motor Motor yoktu durmuş Oldu öyle canım Oldu öyle Biz ötesi motor yoktu durmuş Oldu öyle canım Oldu öyle Да, очень классно. Да, прикольно. Безне төшергәннәр икән бит бу вакытта Салават. Төшергәннәр икән камерага. Пару слов. Теге әйтәләр бит әле пару слов. Biz indi теге кызыл келәмдә үткән теге мизгелләрне карадык җагына кына. Ну сез шибәрләр, конечно, молодцы. Сезгә карап нитәбез инде теге. Ул бит менә киләсең әйт алып барышны күрәсең. Бүтән бер алып барышдан тора. Ул теге елмаеп нидер сораулар бирә башлый. Ол барышны мактыйлар менә миндә булырга Нидер сораулар бирә башлый. И һәм нәкъ шунда инде теге күтәреп җибәрәс артистларны һәм белән әңгәмә дә яхшы килеп чыга. Салават Миңнеханов хәзер гүзәлем артыннан барып килә дә һәм инде тагын аралашуны дәвам итәбез әле. Үзе дә белә нәрсә әйтергә кирәклеген тулы версия соңрак булачак. Роман Плеханов безнең рус милләтендәге егет, ләкин шуңа да карамастан безнең сорауларга татарча бүген җавап бирде, әле җавап та бирәчәк. Татарча җырлый. Роман, әйтегез әле, менә күп артистлар җиңүләрен кемгәдер багышлыйлар. Сез кемгә шушы бүгенге премиягызны багышларга телисез? Минем эшем бу икенче TMTV премиясе. Мин бик шат һәм бу сынны туганнарыма, укытучыларыма һәм җырның авторларына багышлыйм. Әлбәттә, минем иҗат командасына һәм TMTV каналына бик зур рәхмәт. Роман, шулай бит инде сезнең бар җырларыгыз бар, клипларыгыз бар. Артист үсәргә тиеш, инде сольный концертлар куярга тиеш. Менә сезнең алга таба шушы иҗат юлындагы этабыгыз ниндирәк? Нинди планнар куясыз һәм нәрсә эшләргә җыенасыз? Сентябрьдә Казанның Ратуша залында инде 4нче сольный концертым
узачак көтеп калам. Демәк, планнардан сольный концерт. Без әйдәгез бергәләшеп Роман Плехановның чыгышын карыйк әле ничегрәк булды икән. Яраталмам юк яңадан. Гөлгедә сине, сөю каршы ялларда. Без бергә түгел, без яклар бүген, араларда томан гына. Ике арада тик ике яр гына. Достар, бүгінгі біздің премиябыз қызықлы образларға гаят бай. Һәм шираттагыз Диләдән. Дилә, син дә социаль шелтәрләрдә беразына күрсәтергә өлгердең. Сөйлә әле безгә кем белән әзерләдең һәм менә бу күлмәк нәрсә символы? Бу образны гомумән алганда без инде клиптан чыгып уйлап чыгардым дип әйтергә кирәк. Инде бу минем баштан алып аякка кадәр үземнең уйлап чыгарылган образ. Мен эшләпәдә идем клипта, ләкин монда кара төстә идем. Шушы образны мен бары тик кызыл төскә генә буяп куйдым да, һәм инде эшләпәле матур шундый образ эзләдем. Казан буенча шундый эшләпәне бер җирдән алдым дигәндәй, итәкне бер җирдән алдым, нәрсәдер тиктем. Менә шундый төрле җирдән җыелган образ килеп чыкты. Җәмилә Асадуллина, Илгиз Шәйхразиев безнең чираттагы бик тә матур, шундый кызыклы гына тандем. Сез соңгы арада бергә иҗат итәсез һәм ничектер сезне хәзер аерым күз алдына китерүдә авыррак сыман тоела башлады. Алай дигәннәр юкмы әле? Алай дигәннәре бар, тик бу дөрестлеккә бердә туры килми, чөнки безнең Җәмилә үзе бер аерым иҗади шәхес, минем дә үземнең юлым. Бу җыр инде безнең шундый музыкантлар буларак бердән бер иҗат җимеше. Менә иҗаттан каласыз, аралашасыз, ничектер хәбәрләр алышасыз, менә эшкә кагылмаган мәсьәләләр буенча. Безнең җырны бик яраттылар һәм без яшь чыгышлар ясыйбыз. Шуның белән яшь күрешәбез. Азга гына булса да бер шыларыңны ташла, кушыл безгә. Як-ягына карама, бәхет синнән башлана, синнән генә. Хафаланма, ачуланма, юкка гына вакыт уздырма. Барда үтә, суда китә, бәхетле киләчәк сине генә көтә. Дөньяны шаугыр китерәбез, салкын пысларны эретәбез. Шиккә тырыпыз уйлама, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Хыялыңны ташлама. Хыялыңны Айда Казан, чу. Хыялыңны ташлама. Татар эстрадасының иң шибәр яшь җырчысы номинациясында җиңүче, мен үземнең номинацияларны бирәм монда җырчыларга. Менә шул мине уйлап тапкан номинация җиңүче Зарина Сылкаева. Зарина, без сине котлыйбыз беренчедән җиңүең белән. Икенчедән, Симит инде җырчы булдан тыш, әле теге вайннар төшереп, социаль шелтәләрдә популяр булып киттең. Менә ничек килдең вайн төшерүгә? Мин вайнар бит төшермим, мин рилслар төшерәм. Халыкны кайф күтәрер өчен. Шуның өчен индеме? Менә рилслар төшерә икән бит Зарина. Әйт әле, менә шушы TMTV премиясында гына түгел, гомумән синең репертуарыңда яраткан җырың бармы үзеңнең? Гашык мин. Гашык мин. Син дөресен гашык мәллә? Юк, Шуңа күрә менә шул җырны ярата да инде ул. Зарина Сылкаева, котлыйбыз, тәбриклибез һәм инде. Акылайда җанга юк, оныталмый бары. Әйләнә туктамый, ой, мәхәббәткә кайда юк.
Разилә? Ничек хәлләр? Әйбәт, Аллаға шөкер. Bakkanın bilesi bilir. Senin хәлләр ничек? Allah'a şükür әйбәт. Нормальныймы? Ничек менә Рамил күбрәк тирләгән, син тирләмәгән? Мен de bir gitar bik ağır түгел. Аңардан тирләгән. Мырга әзрәк эшли. Шарапҗан, әйт әле, синең TMTV телеканалында яраткан тапшыруың бармы? Бар, балалар салаңыз. Кит барады. Яраткан алып барышың? Яраткан алып барышың? Рамил Шарапов. Вот. Гөлназ Сафарова. Һәм Сафарова Гөлназ. Менә, әйе. Без сезне котлыйбыз чын күңелдән. Ничек эмоцияларыгыз, ничек сезнең гомумән? Шквалмы? Мен дөресен әйткәндә әле аңлап бетер алмыйм. Чөнки барыбер әзерлек зур булды. Без шундый артистлар, шәхесләр дип әйтәс килә. Любой алынган әйберне ахырына кадәр төпләп эшлисе килә. Каушатты, бераз тамашачы ничек каршы алыр дип. Барыбер мен бит инде образ буларак чыгыш ясыйм. Аллаға шүкір, Шарапҗан өчен күңелдән тәбрик итәләм, бик уңышлы проект. Инде 2 ел рәттән ул TMTV премиясына лайык булды. Әмма кадәр Рамил Шараповны алганда булмады. Вот, менә. Сез хәзер үзегез күреп тордыгыз, Шарапҗаннан Рамил Шарапов ничектер үзенә үзе килеп чыкты, һәм аннан кире Шарапҗанга кайтты. Йөрәгем сикерә, син төшсәң биргә, янымда, син бисәң янымда, син кылансаң йөрәгем сикерә, син төшсәң биргә, янымда, син бисәң янымда, син кылансаң йөрәгем. Әзір ортқарақта басқан болсаңыз яшап болады. Міне жан достым болғаш шундай кеңешләрен бирәсеңме? Кеңешләрем түгел, міне мен өйрәткән бүйүне куйдык бит инде. Жокны бергә сикердек. Өйрәткән име. Шуңа күрә бик уңышлы килеп чыкты, әйтәм, нәкъ мен өйрәткәнчә килеп чыкты торам. Чөнки канәгать инде. Мен канәгать дип сәхнәдән төшебрәк китсә тагында кызыграк һәм канәгатьрәк калган булыр. Конкуренция булмас янарга. Йо, дуслар, күңелдән борчылып карап тордым, сөенеп. Рахмәт, брат. Менә без һәрвакыт Рифат белән бер-беребезгә ак көннәр шүбләп карадык, чөнки без бер-беребезнең уңышына һәрвакыт шатбыз. Автор башкаручы Фирүдә. Башыңа бирәм. Автор башкаручы Фирүзә үзенең чираттагы шедевры белән тамашачыларны сөендерде залда. Фирүзә, менә бу җырның тарихы нинди? Бер сүзең дигән җыр шулай бит. Бармы аның тарихы? Минем һәрбер җырның тарихы бар. Алар минем тормыштан алынган җырлар бөтенсе дә. Әлбәттә аның тарихы бар. Но аның тарихы бик күңелле булмаганга күрә, мин аны әйтеп тормыйм. Шуңа күрә син аны җырга салдың. Аны аңлаган. Әлеге җырда синең инде шушы тормышыңның бер кечкенә генә кисәге, шулай бит? Әлеге җырда шушы синең сорауыңа җавап бар. Яхшы, ярар. Яхшы түгел инде, ярар, рәхмәт дип әйтәсем килә. Менә гомумән алганда синең теге берсеннән берсе шәп җырларын чыгарып торасың, каян илһам килә, илһам каян аласың? Беләсеңме, иҗат ул үзе илһамландыра. Мин менә җырлар язарга яратам бит инде. Иҗат итәргә. Менә мин җырлар язганда, аларны башкарганда мин яшим шунда. Миңа бу бик ошый һәм илһам бирә. Бер сүзең җитте арасуынырга, мөмкин түгел инде безгә кавышырга. Үткәннәргә юллар ябык инде димәк, онытырга Бер сүзең җитте арасуынырга, мөмкин түгел инде безгә кавышырга. Үткәннәргә юллар ябык инде димәк, онытырга. Әлеге uşaq янында табигатькә сокланып утырсак, хәзер без сәхнәдән Давлянның шундый җырын тыңлыйбыз. Давлян, ничегрәк сиңа бүгенге дебютың? Бик шәп, бик дулкынландыргыч булды инде мен. Үземнең концертымда узганда да олай дулкынланмадым, чөнки ул минем беренче статуэткам. TMTV каналына бик зур рәхмәтләремне белдерәм. Шулай зурлап, мине хөрмәтләп чакырганыгыз өчен. Шунда синең концертың шундый матур гөрләп узды ике шәһәрдә. Әйтәлез, без сине саунд продюсер буларак беләйдек, син шунда җырларга нинди генә хитлар яздырмадың, ә менә җырчы булу идеясы синдә кайчан барлыкка килде? Җырчы булу идеясы миндә күптәннән бар иде. Җырчылар инде нишләп үзең җырламыйсың, җырлаган тавышны ишеткәннәре бар. Ничектер вакыты җитмәгән булгандыр инде. Шулай күрә
Һәр нәрсәнең үз вакыты бардыр. Уйлыйм үземчә. Иҗат юлың дәвамлы булсын. Чын күңелдән котлыйбыз сине. Рәхмәт зур дип. Рәхмәт TMTV. Уйнаймын су гитара кыллары, мин укыйм хатның юлларын. Ничек онытырга сине, ничек синдә уйларым. Уйнаймын су гитара кыллары, мин укыйм хатның юлларын. Кайтарып булмый инде хәзер сөю елларын. Илнат Фархуллин без инде яңа прическасы белән күрәбез. Прическасын үзгәрткән. Тагын нәрсәләр эшләмәкче буласың, Илнат? Прическаны үзгәртмәмин, просто Прическа мин үзгәрттем. Хәзер аска төшердем. Ә син буямадыңмы аны? Юк, буяу түгел, ул бәләкәй генә анда әзгенә милирование диләрме әле? Әзгенә. Буяу түгел. TMTV премиясының рәсми тавышы булуы ничегрәк сиңа? Рәсми Гөлназ Сафарова. Гөлназ Сафарова мине чакырды. TMTV-ның беренче елларында. Һәм инде яздырып карга син белән синең тавышың килештерә. Мин әйтәм, килешә. Ничек инде минем тавыш килешмәс? TMTV премиясе 2023 Казанда Айдар Галимов, Илнат Фархуллин һәм башкалар бетте калганнар. Яраткан җырчында белдек Илнатның, бу безнең колакларга май кебек ятты. Илнат Фархуллин, котлыйбыз сине. Рәхмәт. Һәм без шулай әйтеп бүген Эмис компанияләр төркеме җитәкчесе дә безнең белән диеп әйтегез әле. Менә иссе вакытта сезнең бит инде хәзер яңа лимонад линейкасы чыкты. Ул чыннан да менә шулай су сауны басамы? Сәмсхәйле көннәр суны бик яхшы басауланы. Су эчәс килгәнне һәм инде бик тәмле, шикәрсез, красительсез. Барыгызга да действительно советую. Ишегез рәхәтләнеп. Данир, не даст соврать. Но Алла буйырса без әле дегустация ясарга өлгерәбез. Данир, сиңа ничек? Бик тәмле. Мин инде хәзер аны ящиклап ала башладым. Балалар да ярата. Данир Сабиров үзе тәкъдим итә, дуслар. Это дорогого стоит ди. Без барыбыз да яратабыз. Чыгыш алдыннан бик нык дулкынланган иде. Салават инде безнең белән килеп аралашып алды. Тегендә дулкынланып бирде. Ничек узды? Ну, шундый менә рәхәт булды. Менә бу дулкынлану бит ул беләсең нәрсә ул. Менә һәрвакыт сәхнәгә чыкканда дулкынланасың. Дулкынламыйсың икән, димәк, нәрсәдер не то. Җитеп бетмәйме? Менә дулкынлангач, менә аннары сәхнәгә чыгасың, һәм менә яхшы чыгышны ясыйсың. Шуннан соң да менә шундый ләззәтләнәсең инде. Әле сезнең залда ялгышмасам, якыннарыгыз утырган иде. Тәниләр безнең. Шуңа күрә шулай ук. Утыргач бик кайгырасың. Имтихан кебек бит инде. Ул якка карабызга тырыштым инде мин. Әйтегез әле, менә сез күптән түгел социаль челтәрләрдә фото куйган идегез. Сез дүртәү анда менә Мәдинә һәм тагын берәү бар иде. Һәм шушы бик күптәге кызыксыну уятты әлеге фото. Нәрсә булды ул? Ул безнең без бер клип төшергән идек инде шундый бер гимн инде формасында. Һәм инде имеш безнең бала туды һәм аңа без мәчеттә исем кушабыз әйе. Һәм инде анда иң кызыгы хәзрәт исем куша бит инде әйтә. Мондай бер бу мәчеттә беренче тапкыр әле. Курчакка исем кушу дип инде. Барысында шаккаттырдык инде, шундый приятный шок булды инде барысына да. Якын кешеләр шулай яздымы теге? Әйтмәдегезме ни дип? Язды, бик күп подписчиклар котлап инде, күзләргә яшь килде, күбесе уйлады инде, мин бит инде йөкле килеш йөрмәдем, бөтенесе билде. Күзләрнең шундый сорау инде, сез нидән балалар йортына алып кайттыгызмы әллә дип күзләргә яшь килде. Суррогатная мать. Безнең бу репетиция булгандыр дип уйлыйбыз. Иншалла. Габдулла исеме куштык инде без курчакка. Эльмира әйтә әле, менә без сине беләбез, һәр чыгышыңа бик җитди әзерләнгәнне, шулай инде TMTV Production белән дә бик теге кызыклы шәп номер ролик төшергәнсез бит инде, шулай бит. Һәм шулай ук менә әлеге синең чыгышың башка чыгышлардан нәрсәсе белән аерыла? Әзерлек турында сүз бара инде. Беренчедән без менә беренче тапкыр шундый контент ясадык, видео контент.
Беренчедән без ирем белән бергә бу видеода, сәхнәдә бергә һәм беренче тапкыр мин менә шундый итеп җитди итеп бим сәхнәдә. Шуңа күрә миңа калса тамашачы Шаккаткандыр. Минем тагын беләсең нәрсәгә басым әсәсе килә, чөнки шушы чыгышыңа синең менә мин кечесер итеп кенә әйтәм, Эльмираның тормыш иптәше хәтта килеп махсус теге футажларын да әзерләргә булышты, шулай бит? Әйе, ул аның идеясы булды һәм без бүген аны күрдек сәхнәдә. Һәм тамашачы сезгә 5ле билгесе куйды. Без сезне котлыйбыз. Рәхмәт бик. Әйтелмәгән сүзем калды сиңа, ачылмаган серем калды җанда. Тына икән җилләр давыл, тына тынмый бары тик ашкыну канда. Филюс, син инде сәхнәдә яңа кеше түгел, шулай да нинди хисләр, нинди тойгылар күңелеңдә? Яңа кеше булмасам да беренче тапкыр сәхнәгә чыгуымда түгеләйме, ләкин шул хәдер дулкынлану барыбер. Шу җаваплык хисен тоеп, менә теге үзеңне шиырга бик барыбер авыр һәм мин инде миннән дә тәҗрибәлерәк артистлардан сораганым бар, мәйтәм, сез дулкынланасызмы? Нишләп дулкынламыйсыз? Әгәр дә артист кеше дулкынланмый икән, димәк ул үзен җырчылыктан, артистлыктан кисеп атырга тиеш дип булды. Рәхмәт, бу пенсия уже дигән. Менә шулай ди. Шуңа күрә шатландым, әллә дулкынладым икән әле дип. Син әлегә пенсияда түгел, тик шулай да үзеңнең нинди серләрең бар, дулкынланганда ничек тынычланырга? Дуга булышамыйсың, бәлкем син җырлыйсыңдыр. Юк, мин эштән генә үземә әйтәм, ни өчен монда килдең? Монда дулкынланып басып торып, тегендә сәхнәдә тезләрен калтырап торуны теләп килдеңме? Әллә инде җырыңны тамашачыларга мәгънәсен җиткерергәме? Көйен менә барсында шуларны менә әкрен генә үземнең теге бер төрле психология үтеп алам да, шуннан соң сәхнәгә чыгам. Экспресс психология ярдәм итә икән Филюскә, без аңладык. Ә менә TMTV телеканалы турында нәрсә әйтә аласың? Әйдә менә 4 хәрефтән тора, һәрбер хәрефенә берәр мактау сүз әйт әле. Тетрәндергеч. Мотор. Танылган. Вәгъдәле. Менә шундай. Әйтәм вәгъдәләремдә. Бар сөюемне сезгә тигезеп үләм, һәммәгезне дә бердәй якын күрәм. Сез бит бу җирдә минем дәвамнарым, ак бәхет телим сезгә балаларым. Безнең җырчылар TMTV премиясе сәхнәсеннән төшә торалар, без алар белән аралаша торабыз. Газинур әфәнде, сезнең чыгышыгыз чын фурор булды бүген. Шуның кадәрле күп алкышлар, шуның кадәрле халык яратып кабул итте. Әйтегез әле, берәр концерт куясыгыз килмиме? Концерт, мен концертларда катнашып йөрим, но үземнекен куясы килмәй әле пока. Шул 70 яшь тулмаенча булмаса, не обещаю. Ничек теге мәшәкатеннән куркасызмы, яисә башка эшләрегез бармы? Мәшәкате анда барып җырлауның бер нәрсәсе дә юк бит, аның мәшәкате бик күп бит. Минем ул якка сәләтем юк. Мин улай бердән ялыккан идем инде. Бик күп йөрелде улай бер. Ну, алайса сездән алга таба юбилей концерты көтәбез инде, Алла бирсә. Алла бирсә, да. Алла бирсә 70 яшь тулганда инде бер нәрсә ну, аңа чаклы яшәргә кирәк иде. Булыр, Алла бирсә, без истә калдырдык, вәгъдәләрне кабул иттек. Әйдәгез, чыгышка күчик. Йөрәк тибә тук-тук итеп, сәгать санаган кебек, туктамасын гына бер күкрәктә торсын тибеп. Йөрәк тибә тук-тук итеп, сәгать санаган кебек, туктамасын гына бер күкрәктә торсын тибеп. Татар эстрадасы өчен яңа исемнәр, ләкин интернетта алар бик тә популяр. Сүз Юлия һәм Иршат Нәбиевлар турында. Юлия, менә сезнең беренче клибыгыз, син анда бәби алып кайтырга әзерләнәсең. Менә шушы процесслар авыр булдымы? Гомумән, өченче баланы күтәрү авыр булды, сүздә юк. Клипка килгәндә без клипны төшердек, 10 минут кала. Операционныйга керергә 10 минут кала, миңа врач бирде 10 минут вакыт. Если успеешь снять, молодец. Если нет, извини, я тебе даю 10 минут, диде без өлгердек. Нишләп шуның кадәрле кыска вакытка куйдыгыз? Мәсәлән, алданрак төшермәдегез? Чөнки ул 4 январь
и ул бәйрәмнәр Экстренный кесарево. экстренный кесарево булды минем. То есть әз генә осложнениялар белән. Иршат, син инде авырлыклар белән менә очраштың, хатының бала табарга әзерләнгәндә әле клип өстәвенә бөтенесе дә бер юлы бит. Олай бәрәбердә. Минем гел нормально, по маслу все. Әйбәт, барсы да Но әйбәт. иң мөһиме нәтиҗәсе яхшы булды. Алдагы көннәрдә сездән нәрсәләр көтергә? Сүз әлбәттә музыка турында. Бүген нәрсә буласын, иртәгә нәрсә буласын, беребез дә белми. Һәм инде алга сикереп нәрсәдер әйтү тоже дөрес булмас. Һәм инде минем иң зур рәхмәтләремне җиткерәсем килә безнең Иршатның әти-әнисенә, минем икенче әти-әниме. Бүгенге көндә алар 3 бала белән калдылар. Алар безгә бик ярдәм итәр, балаларны карап. Икенчедән рәхмәт итәсем килә безнең шын дусларга, гел безнең белән булганыгыз өчен, поддержкагыз өчен. Һәм инде өченчедән бик зур рәхмәт итәсем килә безнең яратып барган аудитория. Кем безне карый 24 сәгать буе. Һәм инде Если что, мин кушылам, ярам. Менә анда күренеп тора инде чыгышларыннан соң эмоцияләр, хисләр күп, дуслар. Без сезнең өчен бик тә шатбыз һәм алдагы музыкаль җиңүләр көтеп калабыз. Рәхмәт бик зур. Рәхмәт. Әмма шуннан тәмен табам, һаман йөрәк ярам, син дәвам. Кем белә, бәлки безгә язгандыр бергә, гел бергә, мәхәббәттә мәңге сөяргә. Кем белә, бәлки безгә язгандыр бергә, гел бергә, мәхәббәттә мәңге сөяргә. Игорь Дмитриев, буйдак егет, шуңа күрә шәхси тормышыннан сорауны башлап җибәрәсе килә. Игорь, нидер зур юлга чыгарга теләгең юкмы? Өйләнергә дип әйтик инде. Идеальный кыз тапкач бар. Идеальный кыз кирәк димәк. Идеальный кыз ниндирәк ул? Әйдә беренче сыйфатын әйтеп үтик әле. Ашарга пешерә торган, мине тыңлый торган. Бетте. Ашарга пешерә белсәң, Игорьнең бөтен сүзен тыңласаң, син туры киләсең. Идеальный җыр нинди була? Идеальный җыр бар халыкка, бар халыкның күңеленә тия торган җыр. Ну, син бүген үзеңнең сыныңны алдың, син TMTV премиясе иясе, шуңа күрә синең җырың халыкка барып җиткәндер дип ышанасы килә, чын күңелдән котлыйбыз сине. Амин. Рәхмәт. Ni kaygıdır indim Sağışlar buldururlar Yüler tügelim Bugün min şu bugün min Ni kaygıdır indim Sağışlar buldururlar Yüler tügelim Яңа йолдыз 3 Яна шәмдә басып тора. Дөрестән дә яңа йолдыз, чөнки инде хәзер радио телевидениедә, концертларда Фәридә безнең бик еш күренә, һәм без моның белән шатланабыз. Фәридә әйтә әле, менә син әле шулай ук теге аерым үзеңнең тормышыңда бию белән дә шөгыльләнә башлагансың. Ничек килдең? Күптән хыялландыңмы? Дөресен генә әйткәндә, мин биергә яратадыр идем. Әмма теге ул кеше кырыенда бик көлке килеп чыгадыр идем. Һәм дә инде миңа бик әйбәт кешеләр киңәш бирделәр, барып кара әле дип. Мин бер бардым, ике бардым, ну не получается, анары китте и вот ашап китте. Йөрим хәзер. Син хәзер сәхнәдә күрсәтә башладыңмы ул теге кайбер бию элементларын? Безнең җырыбызда бүгенге Алла бирсә, бию элементлары булачак. Булачак. Алайса без бик игътибар белән караячакбыз әле. Ярый әле, ярый сине бар, син булмасаң дөньясы тар. Күкләр язган насыйп дин яр, ярый әле, ярый сине бар. Әле генә Данир Сабировның чыгышын карарга дип инде төрле тишекләрдән теге монда бөтен эшчеләр кирип, залга кирип карый башладылар. Дөрестән дә шәп, дөрестән дә кызыклы Данир. Менә бу җырыңа килгәндә синең инде иҗатыңда, репертуарыңда төрле җырлар бар бит инде, төрле жанрдагы. Менә монысын әле теге бик халык ишетмәгән. Каян таптыгыз, ничек исегезгә төште? Достым Вадим Крешин җигете тәкъдим итте шушы җырны, менә шундый матур җыр бар дип тыңлатып карады да ул миңа. Зәй әбиләре КВН командасы башкаруында ишеттем беренче тапкыр мин бу
Мин бу җырны алар кайсыдыр кичәдә бәйрәм иткәндә төшереп алынган телефонга. Слушай, мен әйтәм, Вадим, минем эшлисем килә бу җырны. Бу минем стильгә туры килә дип, менә шулай килеп чыкты. Демәк, бу магнита дип аталган керәшен халык җыры инде, диме? Әйе. Аннан соң тагын бер менә искә төште, хәзер әле син залда булганда, сәхнәдә булганда дөресрәге, менә шундый хәл булды бит инде, залдан кычкыралар, шулай бит сораулар бирәләр. Андый вакытта менә теге башта шундый уй бармы? Нәрсә генә сорар икән соң инде бу дип менә теге. Юк, бүген андый уй булмады. Киресенчә мин аның белән чыгасым килгән нигә? Диалогка. Тик оештыручылар әйтеп куйдылар, вакыт шикле, зинһар озак сузмагыз. Шул миңа юмор һәм җыр белән 8 минут вакыт бирелгән, шуңа сыгышып бетергә кирәк. Шуңа мин аңа инде аерым игътибар бирмәдем. Концертына булганда син аралашасың инде, демәкме? Булгалый. Ул вакытта да әле безнең ана директор апа Хаят сүгә мине озакка суза. Булгалыймы Хаят? Алайса безнең дә сүгәләр теге. Безнең дә репортажның вакыты бар, шуңа күрә сез фотога чыгыз, мин киттем, яме? Исән сау йөри. Рәхмәт. Золотая радиатор, золотая карбюратор, золотая регулятор, золотая магнита, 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 магнита илләрендә сакланасың йөрәгемнең иң мәҗнүн түрләрендә. Искиткеч номер башкардылар Шәкүр һәм Рената Тай. Һәм шуңа күрә TMTV санын алдылар да инде. Рената, ничек сиңа зал? Зал бүген аеруча шундый рәхәт, шундый җылы кабул итте. Шуның кадәр беләсезме, мин җырлаганда залга гел карыйм һәм инде бүген менә һәрбер килгән, шушы концертка килгән тамашачының йөзләрендә елмаю гына иде. Бу дөрестән дә безгә артистларга бик зур бүләк дип саныйм. Ни өчен дисәгез, иң мөһиме ул инде халыкка ошау безнең иҗадыбыз һәм инде безнең җырларыбыз. Миңа калса ошаган һәм инде шуның өчен алар безгә елмаеп утыргандыр дип ышанам. Шуның өчен сызгырып кул чаптылар әле дип әйтергә дә кирәк. Иске найкларымда әле дә шидилләр тузаны, әле дә тузмаган. Син сөйләмә тузга язмаганны, сөйләмә ни була алганын. Эндәшмә артык булса сүзләр, югалтма битеңне, килмәсә хәлеңнән өскә күтәр алмасаң, өстөрәмә төпкә. Җыяңгыр астында бием соңгы тапкыр синең кочагыңда. Җыяңгыр астында Аралашуны менә шушы яулыктан башлап җибәрәсем килә. Хәтерләсәгез, бүген Шәкүр кызыл киләмгә МЧСник формасыннан килгән инде, хәзер менә рэперга әйләнеп куйды. Шәкүр, сез бит Pink Floyd җырын башкардыгыз. Ни өчен нәкъ шушы исемне сайладыгыз? Андый группа бар, музыкаль группа, һәм инде андый коктейль бар, ичемлек. Кыскача гына әйтеп китсәм, заманында Мисырда ял иткәндә, хәтерләсәң, ул җырда бар шундый юллар, шәфәкъ төстә Pink Floyd. Һәм инде кичен кояш баяганны карап утырганда, кулда Pink Floyd иде, менә шул мизгелләр искә төште дә, ничектер менә шундыйрак җыр язасы килде. Һәм бу җыр әйтергә кирәк, бик тә уңышлы булды, чөнки яшьләрнең күпчелегенең татарларның башларында әлеге композиция яңгырый икән. Миңа менә шулай диделәр әле. Мин бик тә шат, чын күңелемнән. Әгәр дә халык тегермәне дип әйтик, инде өстерәп алып киткән икән һәм тыңлаучыга ошаган икән, бу безнең төп максатыбыз, җырлар язу, менә шундый нәтиҗәгә килергә тиеш. Һәр вакыттагыча якты, экстравагант һәм шундый үзенчәлекле образда безнең Разил Камалов һәм Рафина Гынюлина. Ләкин сорауны башкадан башлыйсым килә әле минем. Сез бит инде хәзер TMTV-да тапшыру алып барасыз һәм шуннан соң бик күп кенә бәйрәмнәр дә алып бара башлагансыз икән. Алар арасында ниндидер бәйлелек бармы? Әлбәттә, TMTV-га бик зур рәхмәт. Безне һәр даим күрсәтеп торганнар өчен, әлбәттә, кеше безне һәм TMTV каналын карап тора, шулай итеп бәйрәмнәргә дә чакырып торалар. Гел күз алдында торабыз. Рәхмәт. Күз уңаенда булгач, кеше бит инде таный, шуңа күрә алар TMTV-дан күргән артистларны үзләренең бәйрәмнәрендә дә көтәләр. Шуның белән бәйледер дип уйлыйм. Бәйрәмнәр белән барысы да аңлашылды. Шулай ук бит әле халык сорый. Разил хәзер бик баянда уйнап күренми дип. Нәрсә бу? Нәрсә көтәргә алга таба сездән? Мондый сораулар еш кына килә инде, Рафина, чөнки менә күп дуэтка басым басым ясагач,
менә сер итеп әйтәм, менә әле генә күптән түгел минем туган көндә 22 май чыкты минем өр-яңа баян композициям. Шуңа мин баян ягында алып барам. Әле бәлки күренеп кенә бетмидер. Клип төшерәм, Алла бирсә TMT каналында барыбыз да күрербез бу клипны. Икесен дә алып барырга тырышабыз. Баянны бер кышын да ташламыйм, чөнки ул минем беренче сәхнәгә чыгарган минем ипием дип әйтсәм дә буладыр. Seni uylab atam minnem dağım Seni gene süyüp yanla yürek Kıyarsıman baldırışın canım İksin gene girek bana sen girek Seni uylab atam minnem dağım Seni gene süyüp yanla yürek Kıyarsıman baldırışın canım İksin gene girek bana sen girek Эльнара Ганиева, ABM Project егетләре һәм инде менә ул көтеп алынган TMTV сыны дип әйтергә кирәк. Эльнара өчен күңелдән котлыйбыз. Әйт әле менә сине кемнәр поддерживать итеп тора шушы иҗатыңда? Гаиләм беренчедән, иҗатташ дусларым. Иҗатта янымда. Һәр вакыт яныңда, чыгыш ясаганда да шулай бит. Әйт әле авылга таба планнарың, нинди планнар көтә икән сине? Эшләргә яңа җырлар өстендә. Шәп, алайса киләсе елгы премияга, аннан соң тагы булачак концертларда әле сине без күрәчәкбез, радиоларда ишетәчәкбез, шулай бит? Шулай. Нәкъ шулай. Уңышлар телибез. Именно в этом же месте, на следующий год, где же встречаемся? Все, сөйләштек. Все, ладно? Давайте, менә сездә күреп торыгыз, белеп торыгыз, һәм инде тикшереп торыгыз. Сөйгәннәргә мәрхәмәтле булыйк, сөйгәннәрнең белик кадерен, сөйгәннәрне үксеп елакканда өченәсен өчен бәгырен, бәгырен. Эльмира TMTV премиясы турында нәрсә уйлый икән? Нәрсә уйлыйм? Бик зур мәҗлес, бик зур дәрәҗәле мәҗлес дип уйлыйм. Тагын нәрсәдер әйтергәме? Ну, әйтсәң яхшы була иде. Алайса киләсе сорау. Синең хәзер беләсеңме, барысыдан ничектер дуэтлар көтә сыман. Берәр инде яңа шундый коллаборация көтелмиме? Юк, дуэтлар көтелми әлегә. Сиңа еш мөрәҗәгать итәрме Эльмира? Дә менә синең белән җырлап карыйк әле, менә телим синең белән. Еш. Ну, менә синең белән дуэт яздырыр өчен нәрсә эшләргә кирәк? Минем үземнең теләгем булырга тиеш. Җыр булырга тиеш, теләгем булырга тиеш. Димәк, инициатива Эльмирадан булырга тиеш иптәшләр. Кышакладым, җибәрәсем килми, синедер мин уккагынадан бары синең, беләмин бәхетле, мин үземне тоям дөньяда. Кышакладым, җибәрәсем килми, синедер мин уккагынадан бары синең, беләмин бәхетле, мин үземне тоям дөньяда. TMTV премиясы концертлар сезонында йомгаклады, ләкин артистлар өчен җәй бит ул клиплар, чыру вакыты, образлар уйлау концертлар сезонына әзерләнү. Сез нинди планнар корасыз? Безнең дә инде ул һәрбер артистның кебек шулай ук стандарт дип әйтәсе килә. Яңа җырлар иҗат үстендә эшлибез. Яңа клиплар төшергә җыенабыз, Алла бирсә. Җәй минемчә бу ел тагы да кызурак булыр. Бу безнең иҗатыбызда. Син эш өчен әйттең, also, син гаилә өчен җавап берсәң яхшы булыр иде. Ял мәсьәләсенә килгәндә, ишле гаиләгез белән ниндирәк планнар корасыз? Әлбәттә инде кичкенә балаларыбыз белән, кичкенә түгел инде, кичкенәсе берәү генә, алар икесе зур. Алар белән бергә булырга планнар, җәйгә ялга барырга хыялланабыз инде. Һәм улыбызның тренировка инде, аны дәвам итәбез. Менә шундый авылга кайтып килербез, җиләкләр җыербыз, Алла бирсә, сулар кыйнарбыз. Ну, планнар монда зурдан дип әйтергә кирәк, әлеге минутларда. Генә кирәк. Генә кирәк. Әлеге минутларда безне меңләгән телевизор караучылары шулай күзәтә. Сезнең балаларыгыз да бәлкем карыйдыр. Әйдәгез бер кул булгап алыйк әле, менә булай торып. Әйдә бик баскына, әйдә бик баскына, бие баскына, менә
шулай баскына әйдә бик баскына әйдә бик баскына бие баскына менә шулай баскына Сәлем дуслар, сіз шоу-біз тапшыруын қарайсыз. Мен енді 10 ел тәмлі күрешін алып барғаннан соң шоу-бізге көшерге алдым. Қарамында сондай алғандар микрофон ішлемейді тұрған. Шеңел. Болат, Лейсен, ғафу еттіңіз. Әңгәмәні башласақ бола ма? Қарамында бола. Қарамында микрофон бар екен. Болат Байрам һәм Лейсен Ғимаева бүгінгі тамашаның алып барушылары, шулай ук инде премия лауреатлары ардығыз ма? Біраз бар инде. Біраз бар. Әйтегіз әлі, міне Болат сен айтасы келе, мындан бірнеше ел элек сен инде ең яхшы алып барушы боларак деген, алып барушы деген номинация алған, хатırlайсың ба? Менә моның өчен нишләргә кирәк? Моның өчен иң яхшы алып баручы булырга кирәк. Төгәл җавап шул. Ул ничә син бер ел гына булдым, яки инде ул гомерлек сертификатмы? Ул беренче тапкыр фақат минем өчен генә ул эшләнгән номинация иде ул. Ягъни шәдләр аны һәм Болды, Болаттан башка инде. Һәм ул номинацияны ябып куйдылар дигәнме? Теге барча тренд закрыт теге. Тренд булды. Шута бу инде безнең TMT премиясының әле иң беренчесендә, иң беренче 8 ел элек эшләнелгән һәм аның иң истә калган да шунысы бит, иң беренчесе. Анда әле Лейсәндә алып баручы, анда Балашарда бик күп иде инде. Анда сәхнәгә ул теге безнең постановкалар, ул биюләр, җырларында шундый мәш килгән ик, шоугер килгән ик. Нар шунысы бик нык истәдә калды. Ләкин быелгылары да җәмәгать менә, быелгылары да искиткеч менә. Лейсән быел Лейсән Гыймаева түгел, җиләк кышытканова буларак инде хәзер социаль җилтәрләрдә генә түгел, инде телеэкраннарда да күренә башладың бит. Нима атна сайын сәхифә менә ардырмыйдымы яңа сәхифә уйлап табуы? Гомумән ничегрәк булды? Дөресен әйтимме? Монда фақат дөресен генә сөйләйбез. Ләкин бераз суда куш яме. Юк инде ардырмый. Ул бит инде менә телевидение аша тамашашың белән күзгә күз карап сөйләшү, аларга менә ниндидер файдалы киңәшләр бирү. Мен бу беренчедән бик рәхәт, үземә рәхәт. Икенчедән инде мин теге күренеп торам. Демәк, Җиләк Кышканова буларак мине таныйлар телевизорга таныйлар. Демәк, әлеге образ юкка гына чыгарылмаган, ниме теге уйлап табылмаган. Менә мин сезгә кичкенә генә лайфка күрсәтәм, менә әлеге гаиләне кабызып җибәрер өчен ишарә кирәк, беләсезме? Менә ишарә кирәк. Тормышлар мәхәббәт белән тулганда, яхшы кәеф булганда, бергәләп яшәү рәхәт. Янда дуслар булганда, мәхәббәт белән тулганда, яхшы кәеф булганда, йөрәкләр янып торганда. Рәхәт яшәргә дөньяда. Альберт Валиулин, дуслар, бу исемне истә калдырыгыз. Ул чыннан да ташкын булып килеп керде һәм шуның кадәрле зур кызыксыну уятты. Альберт, мин сезне чын күңелдән шушы беренче сыныгыз белән котлыйм. Әйтегез әле, дулкынландыгызмы? Юк, дулкынланмадым. Инде әйткәнемчә, сәхнәдә беренче чыгышым түгел, инде моңа хәтлек инде студент чакларында җырлап йөргән чаклар бар. Бул инде истә калган, берендә борчы юк, чыгар алдындан да. Үзегез татар эстрадасыннан кемнәрне тыңлыйсыз һәм кемнәр белән сокланасыз дип тә сорыйсым килә әле. Татар эстрадасының, татар радиосын кабызам, көн сайын тыңлыйм татар радиосын. Аеруча гомумән барлык җырчыларны тыңлыйм мин. Аеруча инде минем Азат Фазлыевны бик яратып тыңлыйм, Рифат Зариповны, яшь җырчылардан дип әйтәм. Бик күп җырчылар. Без сезне яратып тыңлыйбыз һәм карыйбыз, дуслар. Әйдәгез әле Альберт Валиуллинның чыгышы нинди булган икән, бергәләп тамаша кылыйк. Гомерләр бит синесез үтелгән, тормышлар җайланаган бик күптән. Инде мин йөрәгем түренәм, ятларны һич кертмәм, юк кертмәм. Гөлназ Асаева әлегенә залны җырлатып, гүрләтеп төште дип әйтегән диме? Гөлназ әйтәле, менә соңгы арада инде бик күп кеше әйтә, Гөлназ тагы да күбрәк иҗат итә башлады ди. Бу факт, моның сәбәбе нидә? Декреттан чыктым ниһаять.
декреттен шыққаш енді барыбір недедір тағын күш топлап ижатқа, сәнғатқа берелерге болдым. Менә синең өчен әйтәләр, эстрада танылу өчен 3 мөһим әйбер нәрсәләр менә 3 әйбер санап китик. Әлбәттә, ул беренче артист булу. Сәхнәгә чыктың, мен җырладың, матур җырладың дигән җырласаң да ул син артист дигән сүз түгел. Артист ул нәрсә? Син актриса да булырга тиешсең. Харизматик, әлбәттә, моның турында сүз дә юк. Һәм дә инде әлбәттә җырлый белергә тиешсең. Җырлый белү генә дә түгел. Һәрбер менә җырның сүзләре менә синең һәрбер күзәңнәгең аша тамашачыга җиткерә алсаң, син чын артист. Әйтәләр, менә синең өчен TMTV ул TMTV ул яшь җырчылар өчен беренче зур адымнарын менә шундый тамашачыларга үзен күрсәтер өчен бик зур кирәкле әйбер. Матур әйтте Гөлназ Асаева. Рифат Зарипов җырлаган арада без бии басып торабыз, ләкин сөйләшергә кирәк. Без сезне котлыйбыз өчен күңелдән шушы сыныгыз белән. Һәм менә карагыз, булган хәл, бу инде сезнең тормышыгызда булган хәл. Сез бүген мәсәлән анда концертта, шулай бит, иртәгә мин сездә теге ленче карап куйдыгыз теге. Сез бүген концертта, сез иртәгә авылга кайтып бер нәрсә бәрәңгә утыртасыз. Аннан соң икенче көнгә тагын бер концертка чыгып китәсез. Менә дөресен генә әйткәндә, энергия каян сездә шу хәтле? Безгә шулай рәхәт. Без Җирдән килә, җирдән шуңа авылда качып бит. Авылга күчеп киттек без авылның җиреннән, туган саф һавасыннан. Саф һавасыннан әлбәттә, яшь хатыннан. Бигрәк тә шуннан дип әйтәсе килә. Ассызыклап үтигәле. Гомумән безгә рәхәт. Менә шулай. Юкламый, мине эшләтә, җигертә, мин инде минем чарасызлыктан йөгерәм чабам. Ләкин шулай да теге уртыгы үзенә күрә бер рәхәтлек бар инде, әйме? Инде булмаса һәр вакыт әйтәм, картайгачтан йокларбыз, картайгачтан бер менә кирәкмәгән эшләрне картайгачтан эшләрбез. Хәзерге вакытта безгә әле алга таба эшләр өчен, алга таба үзебезне күрсәтер өчен бик күп эшләргә кирәк әле. Иң төпсере безне йөртүче, энергияның иң күбен бирүче ул әлбәттә тамашачыларның алкышлары. Менә шул дип кул чабулар белән каршы алулары җитә. Кабат шул алкышларны ишетү өчен без ашкынабыз, йөрәбез, таңнарын теге торабыз. Хәтта менә меңәрләгән километрларны 7нче июнь көнне узачак шушы концертта да без алабызда бик рәхәтләнеп барачакбыз. Кадәр алар. Менә Уфалылар көтегез дип кенә әйтәбез. Мин сөйү бу тормыш языңнан, иң матур, иң гүзәл саф гөле. Мин синең шатлыгың, бәхетең, үзьярымыз син мине. Мин сөйү бу тормыш языңнан, иң матур, иң гүзәл саф гөле. Мин синең шатлыгың, бәхетең, үзьярымыз син мине. Сезгә ничек концерт? Сез каян, Казанданмы, бер каян килдегезме? Без Октябрьскийдан. Каян? Октябрьский. Башкортстаннан килдегез. Концертка дип. О, шәп. Ну, шуында алайса, әйме? Егеше. Шу яна. Хәзер тагы да кызыграк була, шуңа күрә карагыз, ял итегез. Хоп! Оба! Төрле республикалардан киләләр хәтта әлеге концертка. Менә шулай. Бу TMTV премиясе тапшырылган дарасы. Менә концерт бара, иң яраткан, иң ошаган кемнеке булды? Азат Алсу Фазлыевлар. Шулар гынамы? Алар гына түгел, тагын Һәм барысы да инде, әйме? Ну, әйе. Тулай булганда сезгә концерт ошыймы? Бик ошый, молодцы, бөтенесе дә шундый яркий, красивый, энергичный. Данир Сабиров молодец. Көлдердеме? Бик Көлдегезме? Юморист высшего сорта. Әнвәр Нургалиевны яратасызмы әле? Бу җырын беләсезме? Беләбез. Мин Катанны яратам, Наш мин Нургалиевны яратам. Фәтти миңа хатын. Яхшы. Әнә тегенә карап сәлам әйтик әле барыбызны. Концерт ошыймы? Тарих битләренә күз салыйк әле, беренче премияны ничәнче елда һәм нинди җыр белән алган идегез? Ничәнче ел икәне хәтеремдә юк, но соңгысың икәнен точно беләм. Шул җыр белән. Әйе. Сары костюмда, кстати. Ул легендар костюм бит ул. Аны бездә хәтерлибез. Хәзер нинди тенденция бар? Хәзер җырчылар әкренләп кенә албарышларга әйләнә башладылар. Менә андый тәҗрибә үткәрәсегез килмиме? Ну, мне кажется, что син мине күреп концерттан әйтәсең, мин өчен
Просто Айрат Ильясович мені сен өзің әйбәтрәк алып барасың дейді. Шуңа күрә концертларны мин үзем алып барам хәзер. Вот. Но эксперимент буларак бәлкем башка ниндидер җыелма концертларда да күрә алырбыз. Бу бик кызык булыр иде. Юк, андыйга җыелмага мин җитмәй, тел байлыгым җитмәскә мөмкин. Ни сценарий бар бит инде. Бәлки берәр качан без шулай иттереп тә үземне сынап карармын. Но без һәр вакыттагыча сездән яңалыклар, яңа иҗади уңышлар телибез һәм чын күңелдән чираттагы инде бик күп җиңүләрегезнең берсе белән котлыйбыз. Рәхмәт бик зур. Сиңа ярым ярым син, Ходай язган бүләк син, бәхет барым барым син, язлардан калмый яныңнан, җитәкләп кулыңнан, үтәрмен син үткән юллардан. Siz шул хәтле матур итеп бийсез. Исәнмесез? Әйдәгез бергә кушылып җырлыйбыз. Сүзләрен белмим, но Менә хәзер була. Сөйгән ярым. сөйгән ярым син. Шәп, сез каян Казанныкымы бара каян? Казанныкка. Концерт ошыймы сезгә? Вообще шәп. Яхшы, сезне биюегездән белдермибез, яме рәхим итегез, карагыз. Карыйбыз, рәхмәт бик зур. Yazmış mini sina başı gitken Seyüğünle lekkini küpsünügen Şiirler bulup teres bağar idim Terezende indim utsünügen Urtlar sünger küngel terezengine Urt bulmağaç teresi bakmadın Şanlarıma urun tabalmış Uranlardan yalığız atıladın Urtlar sünger küngel terezengine Urt bulmağaç teresi bakmadın Şanlarıma urun tabalmış Uranlardan yalığız atıladın Hadi birge! Рифат әйтәле, Рифат Зарипов һәм TMTV-ны нәрсә берләштерә? Без инде күптән TMTV Production белән дуслар һәм без Лилия Кадырова белән инде хәнишә бөтен клипларны ул яза, аның белән эшлибез, чөнки без бергә урыс әйтмешчә сотрудничать итәбез. Ну ничек сиңа әлеге бергә эшләү? Бергә эшләүнең нәтиҗәсен инде тамашачылар миннән түгел, тамашачылардан сорарга кирәктер. Алар күреп торалар, белеп торалар. Миңа калса бик уңышлы килеп чыгып тора әлегесе. Но эш белән генә булмый инде, ял итәргә дә кирәк. Җәйгән инде планнар кырдың. Без инде ял итеп кайттык уже. Җәйгә хәзер эшли торган планнар, сабан туйлар, тегесе, башкасы, концерт программалары, шулай ук клиплар, концерт программалары һәм башкасы. Син ничектер чын күңелдән җавап бирмәгәнсең. Менә шул тыш оттырасың да оттырасың. Нишлисең июнь аенда? Менә син дә сорауларың чын күңелдән бирмәгән шикелле оттырасың сорауларыңны. Июнь аенда туган көнемне уздырам, 4 июнь көнне концертлар залында 12-ка рәхим итегез. Минем концертларым була. Алла бирсә, синең шушы концертларың зур аншлаг белән үтсен. Синең өчен, мин беләм, син хәзер артист кеше буларак әйтәчәксең, иң зур бүләк ул тамашачы, аның килү дияшәксең, ә менә аннан кала. Синең бәлкем кайчандыр индир бүләк аласың килеп калгандыр, яшь вакыттан дип әйтеп, бала чак вакыттан. Бәлкем кичкенә генә әйбердер, бармы шундай? Инде алай бүләкләтеп акчалата да ярый. Бу әлбәттә шаяры гына. Бүләк дип әле нәрсә теге кем нәрсә тели, кем нәрсә бүләк итәсе, өнә дә бүләк, дөя дә бүләк. Мин алай өмет итмим, килүләре син әйтмешли дөрес була. Якынлашып килешә туган көнең белән без син өчен күңелле котлыйбыз. Бар гимн җырларга тизрәк сәхнәгә. Хөрмәтле телевизор караучылар, менә шундый нотада без инде TMTV премиясын быелга төгәллибез. Әлбәттә, бу шәп бәйрәм, тамашачылар бәхетле, без бәхетле, сез дә бәхетле дип ышанасыбыз килә. Рамил Шәрәфиев дә бәхетле. Барысы да яхшы. TMTV-ны карагыз, радионы тыңлагыз һәм инде татар концертларына йөрегез. Назлы Гөлсем Гатова. Бай булар, бу шоу без тапшыруда. Исән-имин булыгыз. TMTV
TV